Hörmətli qardaşlar, sizə özümüzün gələcək yurtlarımızı göstərib ötəsim kilgən idi. Biz nindigina motor, güzel uylarda, yurtlarda yaşasak da, nindi oңайлы fatiralarda тұрсақ da, biz özümüzün vaqıtlıca yaşay тұрған орынlarımızı қашандар almashtırğa керек bulacaq. Әйдәгез, иншалла, күрсәтеп үтәм сезгә үзебезнең киләчәк йортларыбызны. Гадәтчә, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям Кыргызстанга килгән вакытта киләсе дугаларны укыйды. Ассаламу алейкум я ахлул кубур минал муъминин. Антумус сабиқуна ва нахну иншааллаху аллахиқун. Сахабалар һәр вакыт кабергә килеп зиярат кылганнар. Чөнки Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям насаб әйткән зурул мақабира фа иннаха тузаккирукумул ахира. Усман радиллаһу анху кабергә килгән вакытта һәр вакыт елаган. Менә мәсәлән без киләбез бит монда кабырстанга. Без җылыйбызмы, юкмы? Чәчәкләребезне куябыз да китәбез, яки беразрак җыештырабыз да, тәртип ясыйбыз да китәбез. Но Усман радиллаһу анху нәрсә эшләгән? Кабер алдында торганда елаган. Шуннан сахабалар моңа сорау биргәннәр: "Я амирул муъминин, нузаккирука бил ахира вал джаннати ва бин нар ва ла табки ва табки индал кабр." Амирул муъминин әсәлеп әйтте: "Фа ахбара набий саллаллаһу алейхи ва сәллям иннал кабра шынлыктан да кабер ди." Менә кабер, шынлыктан да кабер ди. Әүвәл маназилатул ахира. Безнең монда мәңгелек тормышыбыз шушында башлана. Шулай ук безнең бу дөньядагы яшәгән тормышыбыз безнең монда бетә. Монда бетә безнең шулай ук талашуларыбыз, безнең бетә ырышышуларыбыз, бәхәсләшүләребез, үпкәләүләребез безнең барысы да монда торып кала. Шулай ук монда, хөрмәтле җәмәгать, байлар да, мискиннәр дә, фәкыйрьләр дә, алар барысы да менә шушында бер тигез итеп ятачак.